da çıkmışsın. Көңілсіз bulsa da yalğız, Үйіңде отырасың, Үйіңде отырасың. Нишләргә дә білмейм инде, Күн сайын сине теләп. Үйіңнән чыгып китәргә тап инде бер сәбәп. Нишләргә дә белмим инде, Көн сайын сине теләп. Үйіңнән чыгып китәргә тап инде бер сәбәп. Әгәр үзең бик теләсәң, хәйләсен табар идең. Әниеңне генә түгел, шайтанны алдар идең. Шайтанны алдар идең. Нишләргә дә белмим инде, Көн сайын сине теләп. Үйіңнән чыгып китәргә тап инде бер сәбәп. Нишләргә дә белмим инде, Көн сайын сине теләп. Үйіңнән чыгып китәргә тап инде бер сәбәп. Бу дөньяда һәр нәрсәнең була бит үз сәбәбе. Әмма никтер таба алмыйсың син үзеңә кирәкне. Син үзеңә кирәкне. Нишләргә дә белмим инде, Көн сайын сине теләп. Үйіңнән чыгып китәргә тап инде бер сәбәп. Нишләргә дә белмим инде, Көн сайын сине теләп. Үйіңнән чыгып китәргә тап инде бер сәбәп. Фәрит Таишев! Таишев Фәрит!